Эй бәхәле, эй кадерле, эй гынахсыз яшь бала, рәхмәте бик киң аның. Һәрдәм таян син Аллага, я Ходай, күрсәт дигән ушбу җиһанда якты юл. Ул рәхимле, әткәң әнкәңнән дә күп шәфкатьле ул. Саф әле күңелең синең һичбер бозык уй кермәгән, пак телең дә һич яраусыз сүзләр әйтеп күрмәгән. Пак телең һәм пак җаның, барлык вөҗүдең пак синең, син фәрештә балчыгысың. Йөзләрең ап-ак синең, кыелдыга ихлас белән тезләндә кыйбла каршына, бел аны, керсез күңелдән тугры юл бар гаршенә. Эй бәхәле, эй гынахсыз яшь бала, рәхмәте бик киң аның, һәрдәм таян син Аллага.